Авылымның күрке, безнең мәктәп. Фән ушагы, туган җиремдә. Кояш кебек җылы сибәсең син, алып кирип белем иленә. Якты йолдыз булып балкыйсың син, балачакның аяз илендә. Туган йортым сыман газиз булып торасың син күңел түрендә. Гасырга якын матур тарихың бар, шәкертләрең синең җитәрлек. Арасында шундый зур шәхесләр, дан казанган исең китәрлек. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Измә урта мәктәбе укучылары сәламлый. Мәктәп ТВ тапшыруын башлыйбыз. Мәктәбебезнең кайнар сәламе итеп, Әлфир Әмиҗановның «Ассаламу алейкум» җырын кабул итеп алыгыз. Каңгараулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслык һәм беренче мәхәббәт хисләре белән дә таныштыра. Әйе, һәр көнне ашханып барырдай мәктәбебез. Анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый, апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Измә урта гомум белем бирү мәктәбендә 155 укучы укый. Алар җирлектәге Измә, Иләбәр, Өтернәс, Бүкәл, Ылъяс һәм шулай ук Шикше, Корсабаш, Киек, Утар авылларыннан килеп укыйлар. Укучыларыбыздан 2 автобус йөртә. Аларга үз эшенең остасы булган югары белемле 28 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәптә укучыларга ныклы белем бирүгә, класстан тыш чараларны тиешле дәрәҗәдә үткәрүгә, укучыларның сәләтләрен үстерүгә бөтен шартлар тудырылган. Класс кабинетлар, методик техник чаралар белән тәэмин ителгән. Заманча җиһазландырылган хореография залыбыз, спорт зал һәм спорт мәйданчыгыбыз, чаңгы базабыз, тренажерлар бүлмәсе бар. Әлеге шартларны тудыруда үзләреннән зур өлеш керткән район җитәкчеләребезгә, спонсорларыбызга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Укучыларыбыз тырыш, тәртипле һәм бик активлар. Район, республика күләмендә үткәрелгән барлык чараларда актив чыгыш ясыйлар һәм куанырлык нәтиҗәләр күрсәтәләр. Сезне мәктәбебез тормышы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә.
Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында 10 төрле түгәрәк эшләп килә. Халкымның күңел җәүһәрләре түгәрәгендә шөгыльләнүче укучылар сәхнә сәнгате үзенчәлекләре белән танышалар. Актерлык осталыкларын камилләштерәләр, туган ягыбызның күренекле шәхесләре белән очрашулар оештыралар, халкыбызның гореф-гадәтләре, йолаларын өйрәнеп, үзләренең чыгышларында чагылдыралар. Конкурсларда актив катнашалар. Республика күләм «Без бергә» бәйгесенең муниципаль этабында 2нче урынга лаек булдылар. Алтын куллар һәм техник иҗат түгәрәкләренә йөрүче укучыларыбыз бәйләргә, тегәргә, агач һәм фанерадан матур кул эшләнмәләре ясарга өйрәнәләр. Үз куллары белән ясалган эшләнмәләрне бәйрәмнәрдә якыннарына бүләк итәләр. Төрле күргәзмә һәм конкурсларда катнашалар. Мәктәп күләмендә үткәрелгән ярминкәдә авыл халкына тәкъдим итәләр. Хореография түгәрәгенә бик яратып йөрибез. Мәктәп һәм мәдәният йортында үткәрелгән чаралар безнең матур биюләребез белән бизәлә. Робототехника түгәрәге әле 1нче ел гына эшли. Шулай булуга карамастан, бу түгәрәкне үз итеп өлгердек. Кызыксынуыбыз көннән-көн арта. Һәр шөгыльне көтеп алабыз. Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат түгәрәге тулы көченә эшләп килә. Түгәрәктә 2-3 сыйныф укучылары теләп шөгыльләнәләр. Югары нәтиҗәләргә ирешәләр. Илина Набиева, Әмир Мөхәддинов, Әмир Әсәтов, Диләрә Галиуллина, Имел Фәхмиев, Илсаф Җамалов мәктәбебезнең өметле яшь шахматчылары. Спорт – ул сәламәтлек чыганагы. Спорт өлкәсенә караган чаңгы спорты, тау чаңгысы, мини-футбол түгәрәкләренә дә бик теләп йөрибез. Мәктәбебездә район һәм республика күләмендә танылырга өлгергән спортчы егет һәм кызларыбыз да бар. Аяз Арстанбеков, Салават Галиев, Лилия Габдрахманова, Альмир Сиражиев, Рәдис һәм Рамис Хуҗа Әхмәтовлар, Азалия һәм Ралина Хафизовлар, Илназ Яруллин. Безнең районда бик кызыклы гына тау чаңгысы түгәрәге эшләп килә. Аның җитәкчесе безнең физкультура укытучысы Азат Гыймулович. Азат Гыймулович, безгә үзегезнең эшчәнлегегез турында якынрак таныштырып үтегез әле. Әлбәттә, безнең мәктәбебез базасында районыбызда бердән-бер бездә генә булган тау чаңгысы түгәрәге эшләп килә инде.
Бу тау чаңгысы түгәрәге безнең мәктәп базасында укыган балалар өчен бөтен уңайлыклары, мөмкинлекләре булган, инвентарьлар белән булдырылган, эш алып барыла инде. Балалар бик теләп йөриләр. Әлбәттә, ул үзенчәлекле спорт төре инде. Монда бит таудан төшәргә кирәк һәм вакыт өчен төшәргә кирәк. Шушы үзенчәлекләрне исәптә алып, ныклы әзерлек эшләре алып барабыз. Әлбәттә, бу безнең кышкы сезон, ул бик тиз узып китә инде. Аның өчен иң беренче җәйдән үк әзерләнергә кирәк. Ныклы әзерлекләрне шушы спорт залларда, мәктәп бинасында булган спорт залларда, тренажер комплексларында эшләп, әзерләнгәннән соң гына кышкы сезонга кирип китеп, эшне алып барабыз инде. Бу инде безнең барыбызга мәгълүм булган. Шушы тау битендә урнашкан, ул юлдан үткәндә дә, мәктәп кырыеннан узганда да барысы да күренеп тора. Әлбәттә, анда чыгып, шөгыльләнү, балалар өчен бүтән мөмкинлекләрен тудырып, эшләргә тырышабыз, эш алып барырга тырышабыз инде. Мәктәбебездә инде бүтән юнәлештә булган спорт түгәрәкләре дә эшләп китә. Һәм гомумән алганда безнең мәктәбебездә шушы спорт юнәлешләрен эшләрен алып бару өчен үзебезнең авыл җирлегендә урнашкан оешма җитәкчеләре дәгән безнең мәктәбебезгә иганәчелек ярдәм күрсәтә һәм бу эшләр өчен аларга олы рәхмәтебезне әйтәбез килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлар телибез. Туризм түгәрәгебездә уңышлыгына эшләп килә. Мәктәбебез һәм районыбыз данын яклап түгәрәктә шөгыльләнүчеләр әледән-әле республика ярышларында катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Өстәмә белем бирү эшчәнлеген тагын да яхшырту максатыннан төрле оешма һәм предприятие җитәкчеләре мәктәбебезгә спонсорлык ярдәме күрсәттеләр. Барлык спонсорларыбызга да зур рәхмәтебезне белдерәбез. Уку белән беррәттән тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Төрле иҗади бәйгеләрдә, конкурсларда актив катнашабыз. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Традициягә әйләнгән бәйрәмнәр төрле формада һәм ныклы әзерлек белән үткәрелә. Төрле югарылыкта үткәрелгән чараларга тукталып үтик әле. Ялкын журналы үткәргән безнең идеаль укытучы бәйгесендә безнең математика укытучысы 9нчы сыйныфлар җитәкчесе Ләйсән Индус кызы Дмитриева җиңү яулады. Шул уңайдан мәктәбебездә Ялкын журналының баш мөхәррире Илназ Фазуллин, җаваплы сәркатибы Айгөл Абдрахманова, фотограф Ринат Нәҗметдинов кунакта булып, Ләйсән Индус кызын кытладылар. Безнең белән чын күңелдән аралаштылар. Мәктәбебезгә рәхмәт хаты тапшырдылар. Кыскасы, искиткеч очрашу булды. Ялкын журналы белән ике арада дуслык күпре ныгыды. Сабалар беренче булдылар. Әйе, кемдер кайчандыр беренче була. Бу юлы саба хакында алдынгырак булучылар булмады. Тагын да төгәлрәк әйткәндә, Измә мәктәбе беренчелекне алды, дип үзенең фикерен халыкка җиткерде республикабызда әдәби марафон проектын оештыручы, Татнетны үстерү фонды директоры, укытучы, күп кенә дәресләрне татар теленә тәрҗемә итүче шагыйрь Раил Мәүлид улы Гатауллин. Бу сүзләр Россия күләмендә уздырылган проектка кушылып, үзебезнең мәктәбебездә үткәрелгән әдәби марафон турында. Алсу, бу сүзләргә тукталганбыз икән, әйдә әле үзебезнең мәктәбебезнең оештырылган әдәби марафон турында тулырак таныштыру өчен марафоннарда иң актив катнашучылар Алсу белән Зөлфиягә мөрәҗәгать итик әле. Китап, әдәплелеккә, әти-әнине хөрмәт итәргә, туган илне яратырга өйрәтә. Күбебез инде үзебезгә кирәкле материалны компьютердан укыган заманда, кулыңа китап алу үзе бер рәхәт бит ул. Татар китапларын уку, үз язучыларыбызның әсәрләреннән үземтәләрне халыкка тарату, татар әдәбиятына игътибарны җәлеп итү максатыннан без 1 декабрьдән 21 декабрьгә кадәр мәктәбебездә Россия күләмендәге әдәби марафон проектына кушылып, әдәби марафон Измә үткәрдек. Марафон барышында 21 көн дәвамында көн саен татарча әдәби әсәр, китап укырга һәм аның кыска, кызыклы өзекләрен үзеңнең сәхифәдә урнаштырырга кирәк иде. Әлеге чараның йомгаклау кичәсендә якташыбыз, күп китаплар авторы, Татарстан журналистлар берлеге әгъзасы Гөлсинә Наил кызы Галимуллина, республикабызда әдәби марафон проектын оештыручы Раил Мәүлид улы Гатауллин һәм тормыш иптәше Гөлнара Шәүкәт кызы. Әбрар Кәримуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсе директоры Ләйсән Ракип кызы Билалова катнашты. Җиңүчеләргә һәм катнашучыларга дипломнар бирелде һәм барлык катнашучыларга Гөлсинә апа Галимуллина истәлек бүләкләре тапшырды.
Кичәбезнең кунаклары Раил Мәүлүд улы Гатауллин һәм Ләйсән Ракип кызы Билалова да укучыларыбыз күңеленә барып җитәрлек үтемле киңәш һәм теләкләрен җиткерделәр. Укучыларыбызга һәм китапханәбезгә китаплар бүләк иттеләр. Мәктәпләрдән мондый очрашулар көн саен була торган вакыйга түгел. Шуңа күрә аларның һәрберсенең әйткән сүзе, җиткергән фикре безнең өчен бик кадерле булды. Ә инде без әлеге кичәдән Россия күләмендә үткәреләчәк кышкы әдәби марафонда катнашу хыялы белән таралыштык. 1 гыйнвардан 21 гыйнварга кадәр Россия күләм әдәби марафонда безнең районыбыздан 28 китап укучы катнашып, шуларның 11-е безнең мәктәптән булды. Лаеш шәһәрендә уздырылган йомыклы чарасында барыбыз да катнаштык. Язучылар, шагыйрьләр белән очрашып кайтканнан соң, дөнья күләм 7-нче әдәби марафонда катнашу теләгебез тагын да артты. 1 апрельдән башланган марафонда мәктәбездән катнашучылар саны 31-гә җитте. Зөлфия, марафонның алга таба ничек, кайчан үткәрелү турында телевизор караучыларга әйтеп үт әле. Марафон Татарстан кино нәшрияты һәм Татнетны үстерү тарафыннан елына 4 мәртәбә үткәрелә. Шушы уңайдан татар әдәбияты интернет челтәрен яулый бара. Шулай итеп, 1 июльдән алып 21 июльгә кадәр балалар өчен әдәби марафон үткәреләчәк. Хөрмәтле китап укучы дусларыбыз, әйдәгез, әлеге проектка бердәм кушылып, китап укышу белән көндәлек гадәткә әйләндерик. Бу урында үзебезнең мәктәптә гамәлгә ашырыла торган, безгә тырышып белем алырга стимул булып торучы тагын бер проект турында әйтеп үтәсебез килә. Гөлсинә апа Галимуллина иң белемле укучы дигән проект булдырып, инде 2 ел рәттән соңгы кыңгырау бәйрәмендә ел буена иң күп бишле алучы укучыларыбызга үзенең премиясын һәм грамоталарын тапшырды. 2017-2018 уку ел йомгаклары буенча әлеге премияга Назира Усманова, Зәлинә Гыйльманова, Илүсә Шайдуллина, Гөлназ Арстанбекова, Иделия Сафиуллина, Зилия Хадиева, Әдилә Галиева, Айзилә Гыйбадуллина, Әдилә Сәләхиевлар лайык булды. Бу проект агымдагы уку елында да дәвам итә. Шундый якташларыбыз булуы белән горурланабыз һәм Гөлсинә апа Галимуллинага шиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүгенге көндә мәктәбебездә экология айлыгы бара. Айлык дәвамында план нигезендә төрле чаралар үткәрелә. Кышлар атналыгында, кышларга оя акциясында 45 өй ясалып агачларга эленде. Кышкайлар дускайлар темасына башлангыч сыйныф укучылары белән интеллектуаль бәйге, саклык канатлы дусларны темасына акция, кышлар безнең дуслар темасына рәсем конкурсы, кышлар табигать сакчылары темасына КВН һәм сыйныфларда информацион сәгать үткәрелде. Мәктәпнең тирә-юнын яшелләндерү, матурлау максатыннан һәр сыйныфка чәчәк орлыклары бүлеп чыгарылды. Чәчәк һәм башка күп төрле үсентеләр үстерү эшен башлап җибәрдек. Һәр җәйне мәктәбебез шау чәчәккә күмелеп авылыбызга ямь биреп тора. Мәктәп яны бакчасында укучылар, укытучылар һәм хезмәткәрләр тырышлыгы белән мул уңыш үстерелә. Мәктәбебез бакчасы конкурста ел саен диярлек призлы урыннарга лаек була. Мәсәлән, узган җәйдә иң күп табыш алу һәм иң матур дизайн номинацияләрендә җиңүче булды. Быел да сынатмаска иде. Укыту тәрбия өлкәсендә музейларның роле шиксез зур. Музей тәрбия чыганагы ул. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтем бар халыкта. Үткәннәрне барлау, саклау, өйрәнү максатыннан мәктәбебездә туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музеебыз белән якыннанрак таныштыру өчен сүзне хәбәрчебез Әдилә Җамаловага бирәбез. Сез Болгар ширына караган Измәү җирлегендә урнашкан Измәү урта мәктәбе каршында оештырылган туган якны өйрәнү музеенда. Музей 1992 елда оеша башлый. Җитәкчесе тарих укытучысы Наилә Мансуровна. Музей шартлы рәвештә берничә бүлектән тора. Беренче бүлек борынгы авыл өе. Биредә хуҗалык өчен кирәкле булган эш кораллары, тормыш-көнкүреш әйберләре урнаштырылган. Йортның төп өлешен сәке һәм сандык алып торган. Ә икенче бүлек совет чоры өй күренешен сурәтли. Биредә шулай ук йорт җиһазлары, көнкүреш әйберләре, уенчыклар урнаштырылды. Алдагы бүлектә Бөек Ватан сугышы чоры ветераннары турында мәгълүматлар тупланылды. Тыныч тормышта ватан алдында хезмәтләрен итеп кайткан егетләребез турында альбом тупладык. Бу альбомны тулыландыру дәвам ителә. Мәктәпнең үткән тормышында кайбер эпизодларны чагылдыручы экспонатлар урын алды. Музейны тулыландыру дәвам итә. Укуда да алдынгыбыз, бәйгеләрдә ытабыз. Мәктәпнең данын һәр вакыт югарыда тотарбыз.
Безнең мәктәп иң шәп мәктәп. Белмәсәгез, белегез. Һәр чак ишек ачык безнең, кунакка еш килегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезне мәктәбебез тормышы белән таныштыру мөмкинчелеге тудырган өчен Саба дулкыннары телевидениесенә һәм районыбыз җитәкчелегенә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яңа җырлар килә, яңа җырлар белән каршы алыйк. Гасыр таңдарын тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай чыңла йөрәк җыры гына. Каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын, аяз булсын күгең ватаның. Дигән изге теләкләрдә калып, сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз!